Эфирда хабарлар программасы исәнмесез. Сикшәмбе көн вакыйгалары белән таныштырабыз. Студияда мин Адилә Бирханова. Бүген 1 октябрь өлкәннәр көне. Россиядә бу көн 1991 елдан бирле билгеләп үтелә. Зәй өлкәннәренең күбесе өйләрендә тик утырмый, һәр кайсы ниндидер эш белән шөгыльләнә. Надежда клубы актив һәм сәламәт яшәү рәвеше алып баручы пенсионерларны берләштерә. Лаеклы ялга чыккач тормыш башлана гына әле. Надежда өлкәннәр клубына йөрүчеләр шулай ди. 77 яшьлек Любовь Санникова һәр вакыт хәрәкәттә. Лаеклы ялда дип буйыгып утырмый. Тимер дусты велосипедына утырып, төрле очрашуларга йөри, спорт чараларында катнаша. Актив сәламәт яшәү рәвеше алып барганга күрә ГТО билгесенә дә ия булган. У меня нет свободной минуты. Я постоянно в каких-то делах, в каких-то мероприятиях. Меня постоянно приглашают и в библиотеку на все мероприятия. Төркем 15 елга якын спорт сөюче пенсионерларны берләштерә. Әбиләр гимнастикада ясыйлар, волейболны да яшьләрдән ким уйнамыйлар. Иң өлкәненә 82 яшь. Тәслимә Зәйнетдинова исә 5 елдан артык Надежда өлкәннәр клубына йөри. Хәрәкәттә бәрәкәт аның тормыш девизы. Без монда аралашабыз. Иртән кәкрәйеп торган тәннәрне язабыз. Файдасын да күрәм. Район күләмендә үткәрелгән ярышлар, спорт чаралары да алардан башка узмый. Һәр туган көнгә сөенеп яшәүче яшьләргә үрнәк булырда өлкәннәрнең озын гомерле булуларын телибез. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Районда өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Бу көннәрдә хөрмәтле әби бабайларга игътибар аеруча зур булачак. Мирный бистәсе мәдәният йорты хезмәткәрләре өлкән буын кешеләрен котлыйбыз дигән акцияны башлап җибәрде. Стоит красивый город, он стоит на берегу, и заискала миллионочка, забыть я не могу. Алар шәһәр һәм Искезәй бистәсе урамнары аша йөрүче 4-нче маршрут автобусында халыкка матур җырларын бүләк иттеләр. Шәһәр автобусында күпчелек өлкәннәр йөрүен күздә тотып, әнә шундый чара оештырырга булганнар. Автобуста баручы әби бабайларның кәефләрен күтәрү максаты белән Ивушка ансамбле рус халык җырларын башкара. Бәйрәм белән котлый. Изге күңелле иганәчеләр ярдәме белән Олыбатрас авылындагы 136 еллык тарихы булган Архангел Михаил ширкәве яңартыла. 30 сентябрьдә православие динендәгеләрнең ышаныч, өмет һәм мәхәббәт көнендә сөенечле вакыйга булды. Ширкәүгә төп куполны куйдылар. Толырак киләсе сюжетта. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Олыбатрас авылындагы Архангел Михаил ширкәвенә купол кую вакыйгасы күрше авылларда яшәүчеләрне, дин әһелләрен берләштерде. Бу вакыйганы биредә 100 елдан артык көттеләр. Ә соңгы 2 елда аны төзекләндерү эшләрен староста Георгий, изге күңелле Юрий Рябов алып бара. Мы восстанавливаем ту несправедливость, которая была совершена после революции, и мы восстановим ту историческое наследие, которое мы принимаем. Поэтому для нас возродить историю, а историю хорошую, правильную, добрую, для нас это главное дело. Дин әһелләре гыйбадәт кылгач вакыйганың рәсми йөреше башланды. Пусть церковь Михаила Архангеля в деревне Большой Батрас приносит счастье, помогает жителям в трудную минуту, пусть придает будущее, веру в возрождение деревни Большой Батрас. Купол һәм кыңгырауларны изгеләндергәннән соң чарага килгән һәркемгә төп куполны бизәячәк тәрегә кагылу һәм кыңгырауга сугу мөмкинлеге бирелде. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Архангел Михаил храмы өчен кыңгыраулар Каменск-Уральск шәһәрендә махсус ясалган. Иң олысының авырлыгы 660 килограммга кадәр җитә. Аларны алдагы көнне генә Олыбатраска китергәннәр. Они именно лит для нашего храма, там есть надписи «Большой Батрас», то, что лит конкретно для храма Архангела Михаила. Это тоже, как бы сказать, индивидуальность этих колоколов, это очень приятно. 136 ел элек храмны Италия архитекторы проекты буенча төзегәннәр. Куполның формасы овал рәвешендә. Шуңа да аны ясаганда кайбер катлаулыкларга очрарга туры килгән. Вот от старожилов мы узнаем, что там стояли иконы. Иконы мы приготовили, вы их уже, наверное, видели. Вот. У нас, естественно, Архангел Михаил, он нас смотрел на юг, сюда у нас Христос на запад, с востока.
На восток у нас смотрит с окна Пресвятая Богородица, ее икона с поручницы грешных, вот как раз в наше время. Вот. И уже на север смотрит Георгий Победоносец. Туп купол исе алтынга манылган мәк чәчәге һәм тәре белән бизәлгән. Сегодня очень большой праздник для нас, для всех прихожан. Просто, конечно же, очень светло на душе. Мы чувствуем, что Архангел Михаил нас всех покрывает своим крылом и дает нам силы молиться, дальше жить, верить. Сегодня у нас чувство радости, слов нет, слезы заполняют грудь всю. Мы настолько рады, что свершилось чудо. И чудо, оно совершается не только сегодня, оно совершается каждый день. Когда начали поднимать купол, пошли мурашки, слезы радости. Еще раз хочется сказать просто слава Богу за все, что наш храм возрождается. Вместе с возрождением, восстановлением здания храма, самое главное, наверное, что преображаются души людей. Несколько сантиметров надо подальше еще вот стрелочкой опустить, буквально вот минимум стрелкой опустить. Куда, на север? Архангел Михаил храмын торгызу белән 2 ел шушы авылга кайтып йөрүче Юрий Рябов шөгыльләнә. Биредә кышкы гыйбадәтханә, хезмәткәрләр йорты, ашханә булдырылган, дини службалар бара. Куполны күтәрү һәм кыңгырауларны кую зур эшнең бер өлеше генә булды. Бинаның элекке мәхәббәтлеген кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Эчке ягында да башкарыласы эшләр күп. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Авыл халкы бар тырышлыгын куеп, яз җәй бакчасында яшелчә, җиләк җимешен үстерә. Матур итеп төрле чәчәк гөлләрен дә утырта. Ә хәзер шул эшнең нәтиҗәсе уңыш җыю вакыты. Имәнлебаш авылында һәр хуҗалыкта диярлек кабак үстерәләр. Кем иң зур кабак үстергән, кайсы саннан иң тәмле ризык әзерләгән. Буларны Имәнлебаш авылында узган кабак бәйрәмендә билгеләделәр. Түрдә матурлап бизәлгән кабаклар, өстәлләрдә төрле композицияләр, кабактан әзерләнгән ризыклар. Бүген аңа мәдхия җырлыйлар, бакча патшасын олылыйлар. Имәнлебашлылар беренче тапкыр кабак бәйрәме уздырды. Без инде бәйрәмне үткәрер алдыннан иберенчә һәрбер өйгә кереп, кабак үстерүчеләрне эзләп, барлап, аларны фотоларга төшереп йөрдек. Хәтта 80 килога хәтле үстерүчеләр дә бар. Иләре белән, семьялары белән бергә фотоларга төшереп, нәшә шундый матур бәйрәм килеп чыкты. Алия белән Габдулла Бивәлиевлар хуҗалыгында 50 килограммлы кабак үскән. Әллә ни зур тырышлык куелмады, орлыгын җиргә салгач, калганы Аллаһ Тәгалә кулында диләр. Кабакка суда сибәсе юк. Аны бит Аллаһ Тәгалә биргән яңгырлар белән үзе үсә. Аны бит без үстермибез. Üstten üstüreler anne. Allah'a Teala üstüreler birgen nimetler менә бу. Барса да кабакны түгел, кыяры да, помидоры. Хуҗабикә Алия исә кабактан төрле ризыклар пешереп якыннарын сыйларга ярата. Вареньелар кайнатам, бөкреләр пешерәм, бәлешләр, кабак ниләре, мантиларны ясыйбыз. Миңниса Әхмәтҗановага 82 яшь. Өлкән яшьтә булуына карамастан, бакчасында мул итеп кабагын да, башка яшелчәләрен дә үстерә. Бүгенге бәйрәмдә иң зур кабак үстерүче буларак аны да бүләкләделәр. Шундый әйбәт үстеләр алар. Искиткеч ул кабак тишелгәндәге матурлыкны күрсәң, мин әйтәм, менеп карагыз әле балалар, кабаклар тишелгән бит, мин әйтәм, теге баштайы. Гел искиткеч соклангыч алар менә. Имәнлебаш хуҗабикәләре кабактан ризыклар пешереп өстәл әзерләгән. Кабак бәлеше, кабак бөккәне, вареньедан алып кабак мантыена кадәр ясаганнар, согында чыгарганнар. Кичкенәләр мәктәп укучылары бәйрәмгә зур тырышлык белән әзерләнгән. Мин бу композицияларны ясадым помидорлардан, кыярдан, төрле яшелчәләрдән һәм кабактан. Бу чәчәкләрне без әни белән үзебез үстердек. Кабакның эшен алгач, мин шунда оазис куйдым да чәчәкләр белән тутырдым. Кабак җыйганда төшкән фотосурәтләр арасында мул уңыш конкурсы да уздырганнар. Бәйрәм авыл үзешчәннәре чыгышлары, матур сүзләр, җир бию белән үрелеп барды. Бакчада хезмәт кую үзе бер эш булса, ә монда әзерләнеп килү җимешеңне күрсәтү икеләтә хезмәт. Киләчәктә аны авыл бәйрәме буларак уздырырга җыеналар. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Бакчачылар уңыш алган мәйданнарны чистартып киләсе ел эчендә хәстәрен күрә. Ә бакча эшләренең иң әһәмиятлесе нәкъ менә көзен башкарыла. Зәйдә танылган бакчачы Мария Гарәпшина сарымсакны ничек дөрес утыртырга кирәклеген сөйли.
Да, хорошая земля. Келесі елға ірі сарымсақ аласығыз келсе, оңдырышлы түтелге отыртығыз. Бақшашы Мария Гарепшина яқшы оңыш алу сыры білен бөліші. Күл сиберге махсус ашламалар білен туқландыру да мұхим. Делаем бороздочки. После того, как сделали бороздочки, используем вот такой вот помогатор, можно сказать. Делаем глубокую ямку. Берем чеснок и глубоко на 15 сантиметров туда его засовываем. Русларда сарымсақны пұқырауға қадар утыртырға, әпитраудан соң алырға деген ғибәрі бар. Утыртқанда зоррақ ұрлықны сайларға керек. Хаваскер бақшашы қойбір шешеклеріні де күзден утыртып қалдыра. Тюльпан шешегі суғаншаларын есе 20 октябрьден соңға қалмыш утыртырға кереклігін ескерді. Беру вот такой вот очень удобный ящик для тюльпанов, наполняю его песком, выравниваю и закладываю туда, очень удобно закладывать туда луковицы тюльпанов. Мария Гарепшина елы әйләнәсе бақшада қойны, қыш бойы келесі ел оңышын хәстәрли ул. Күпләргә үзенең киңәшләрен бирә. Күздән башкарылган эшләр келесі елның мул оңышына нигез салу ди. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зей фуклары һәм Новый Зай район газеталарына 2025 елның 1 ярты еллыгына язылу кампаниясе башланды. 1 октябрьдән Зейн форум филиалы 100% языл акциясын игълан итә. Оешма предприятие коллективларын күмәкләп тулы составта район газеталарына язылырга чакыралар. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.